Сәлам, дуслар! Бүген мин йолдызлы даирәдә. Чөнки бүген хәзер без пирамидада. Биредә бүген TMTV телевизион музыкаль премиясе бара. Татар эстрадасының иң якты йолдызлары, иң популяр артистлары бүген биредә җыела. Әлеге чарадан текә кадрларны, кызыклы интервьюларны сезгә дә тәкъдим итәчәкбез. Безнең белән калыгыз. Киттек! Дуслар, карагыз, кемнәр монда. Танылган блогерлар инде инде үзләренең җырлары белән тамашачыларны шаккатырган Юлия һәм Миршат Нәбиевлар. Ничек кәефләрегез? Исәннәрмесез, рәхмәт, Аллага шөкер. Кәеф бу. Менә сезгә сорау, менә сез беренче тапкыр быелны ясыйчаксыз бу премиядә чыгыш. Менә нинди хис-кичерешләрегез, гомумән нәрсә көтәсез бүгенге чыгыштан, бүгенге сәхнәдән? Иң беренче чиратта без әйтергә тиештер рәхмәтләребезне үзебезнең аудиториягә, кемнәр безнең өчен тавыш бирде, кемнәр безнең өчен бүгенге көндә җан атып торалар, тыңлаганнары өчен, мәхәббәтләре өчен. Бүгенге без премиядән нәрсә көтәбез? Хәтта әйтә дә алмыйм. Нәрсәдер көтү дөрес булмаячак, потому что чөнки дип әйтергә кирәктер, әйме? Без шоу-бизнеста түгел әле, без аны аңлап бетермибез. Шуңа җавап бирә алмыйм, белмим. Ә гомумән бүген тамашачыны менә бу образлардан тыш тагын нәрсә белән шаккатырасыз? Шаккатырлык әйбер юк. Без э, нинди менә ничек гади, без авылдан. Без шундый гади булып калабыз. Менә э, теге кыйммәтле кием кисәң дә, шушыны кисәң дә, эчтә без барыбер үзебез булып калабыз. Егетләр, сәлам, ничек кәефләр? Кәефләр яхшы, Аллага шөкер. Кәефләр шәп, рәхмәт безгә. Сәлам, сәлам. Үзеңнеке ничек? Үзеңнеке ничек? Минеке Аллага шөкер, менә Кырымда караш төркеме, алар һәрвакыттагыча крашлар. Егетләр, менә сез бүген кызыл келәмнән уздыгыз, менә дир Голливуд йолдызлары кебек. Менә нинди нинди сезнең эмоцияләрегез, нинди хис кичерешләр, хис кичерешләрегез? Вау! Монда хис кичерешләр, монда микрофон шундый, вот шуңа вот вот аны күргәч, мин наоборот күбрәк эмоция алдым бу микрофоннан, чем микрофон шәп. Рәхмәт, бик зур. Ә менә гомумән, менә шуны кызыл келәмнән узгач, бер инде йолдыз хисе буламы, типа, о, без нинди крутой егетләр дигән. Руслан, Руслан җавап бирә. Мин андый чир юк. Мондый йолдызлар арасында булу безнең өчен зур дәрәҗә һәм без моңа бик шатбыз. Әйе, теге без обычно шутить итәбез, ну, реально без үзебезне теге зур артистлар итеп хис иттек. Я звезда. Һәм нәрсә әйтәсе килә, йолдызлар өстә генә. Ой, и мин, мин басып торам, я звезда. Әйтмиләр алар просто. Дуслар, әйтәсеңме, без бер акка Канада, чөнки күргәнгечә затлы-затлы киемнәрдән хатын-кызлар, кыйбатлы машиналардан киләләр ир-егетләр. Ә чынлыкта исә без Казан кирмәне каршында, монда махсус татар эстрадачылары өчен кызыл келәм җәйгәннәр, бөтен җирдә СМИ, бөтен җирдә фотографияләр, бөтен җирдә журналистлар, бөтен җирдә телефоннар тоткан җанатарлар. Монда бик кызу булырга тора бүген. Менә шундый ялтыравыклы футболка карадым да, башымны күтәрсәм, Филис абый Кахир, Филис абый, исәнмесез, хәлләрегез? Аллага шөкер, әйбәт кенә. Ничек бүгенге бәйрәмгә әзерме? Әзер, әзер. Инде бит инде кызыл келәмнәрдән дә үттек. Моның атмосферасы да хәзер менә теге бөтенесе көтеп кенә тора хәзер концертның башын. Инде Алла бирсә, матур гына чыгыш ясарга иде. Филүс абый, менә карагыз әле, сез бит инде күптән сәхнәдә, менә гел кеше каршында, менә гел журналистлар сездән сорап тора, интервьюлар. Менә андый йолдызлы тормыш менә ардыртамы, ничекме яисә инде сез аны кабул иттегезме? Юк, кабул итәсең инде, ул бит инде синең эшең бит инде. Син аны теге ике кулга бер эшебез, шуны да әгәр дә яратып, башкармасаң, миңа калса дөрес булмас. Ә сәхнәдән без барыбер ял итеп торабыз, дөнья гизәбез дигәндәй, нидә, шәһәр читендә үзебезнең нидә, ничек дип әйтергә инде аны, дача дип әйтсәң дә була. Шунда ял итеп аласың, теге илһам җыясың дигәндәй табигатьтән. Монда сәхнә артында кемнәр генә юк, алар бөтенесе төрле образда, кемдер футболкада, кемдер хәтта әле костюмын ясап та бетмәгән. Һәм шундый кешеләрдән дә без бүген интервью алабыз, чөнки аларның безгә бизәнгән, матур килеш сәхнәгә менүләре инде туйдырылган, ә монда алар чын, үзләре нинди бар, шундыйлар. Йолдызлар агылып тора, менә Данир Сабиров үзе карагыз нинди матур. Менә Данир абый, сез инде сәхнәдә бик күп еллар. Менә шундый бер әйбер бар кешеләрдә, кеше каушый сәхнәгә чыгарылдан. Менә сез каушыйсызмы? Әгәр дә номер бик әзерләнеп бетмәгән булса, каушата. Кайвакыт әле дә каушата, булгалый төрле вакытлар. Гел каушамыйм дип әйтә алмыйм. Менә хәзер бүген безнең премьера җырның. Буталмыйча эшләп чыгыр өчен тагын хәзер урамда бөтен коллектив белән репетировать итәчәкбез. Ә менә нинди лайфхаклар бар Данир Сабировтан менә борчылмас өчен? Анда может теге сикереп алырга, биеп алырга. Монда һәрберсенеке индивидуально. Минем инде ни, теге сулап алырга, белгәннәреңне укырга. Исәнмесез, кәефләрегез ничек, хәлләрегез? Кәефләр шәп. Хәлләр яхшы. Менә сезгә бер сорау бар иде. Менә бу премиягә ничек озак әзерләндегез? Күпме күлмәк сайладыгыз? Күпме анда макияжда утырдыгыз? Менә әзерлегегез күпме барды? Бу премиягә чакырулы булуымны аңлагачтын да әзерлегем башланды. Бу инде бер 3 ай көн саен әзерлек, көн саен уйланулар, яңа образлар, әле аны уйлап куясың, туры килми, монысы туры килми, тегесе киредән уйлый башлыйсың, шулай киемнәрен дә, теге аксессуарларын да бөтенесен, бөтенесен менә көчкә уйлап бетердек инде. Димәк, күпме ай узды? 3 ай точно узды. Бүген тамашачыны менә 3 ай әзерләнеп нәрсә белән шаккатырасыз? Мин инде, әлбәттә, инде үземнең җырымны бүләк итәчәкмен. Ул җыр бер сүзең дип атала. Ул көе дә, сүзләр дә үземнеке, һәрвакыттагыча дип әйтик инде. Һәм инде мин бу ел әзрәк үземнең стильдән читкәрәк киттем. Мин яңалык яратам, экспериментлар ясарга яратам. Шуңа күрә бүген мин поп-рок стилендәге үземнең җырымны башкарачакмын. Дуслар, менә эстрадабызның иң-иң юморной дип әйтим, иң шаян артисты. Ә сез салам кыстырасызмы? Бераз әйе. Салам печәнне матур иттереп өеп бирдегез. Исәнмесез, хәерле көннәрме, кичләрме, кем кайчан карый. Әмир абый, менә сезгә бер генә соравым бар. Менә сез инде күптән сәхнәдә, күптән эстрадада. Менә йолдызлы чир белән ничек чирләмәскә? Менә сезнең фикерегезчә. Ул беләсезме, ул миндә йолдыз чире булмады да бугай. Чөнки ул инде кешенең кешелеклелегеннән тора. Ул, мәсәлән, кешенең туганнан, әгәр дә андый ниндидер күңелендә задатыклар булса, теге борын күтәреп йөрү ни. Мин менә Аллага шөкер, эстрадада 2009 елда килеп кергән идем. Иң беренче театрда эшләп инде аны эстрадага килеп кереп, никадәр теге әзме күпме популярлыгым булса да, мин беркайчан аны ул популярлыкны өстен куймадым. Чөнки нинди генә дәрәҗәдә булсаң да, син шуны онытмаска тиешсең, син любой вакыт төшүең мөмкин. И син зур дәрәҗәдәме, кечкенә дәрәҗәдәме, син кеше булып калырга тиеш һәрвакыт. Менә мин аны үземне мактатып та әйтмим. Менә Аллага шөкер, Ходай Тәгалә миңа менә теге ул әйберне бирмәгән. Именно чирләүне, ул минемчә, ул чирләү дә зур сынау. Ул сынауны үтәргә кирәк. Рәхмәт. Бик зур әсир булып кына татар эстрадасында күпме менә андый чиргә эләккән кешеләр? Ул инде дөресен әйткәндә, ул һәрбер эстрадада бар. Урыс эстрадасымы, татарсымы, казахмы, бар андый кешеләр, юк түгел. Бөтенесе гади булса да кызык булмас иде. Шуңа күрә аерылып та торырга кирәктер, ләкин без теге барыбер Ходай Тәгалә янында бөтенебез бер тигез, аның өчен җавап бирәбез. Шуңа күрә нинди генә профессиядә булсак та, любой профессиядә үсеп була бит. Син анда әйтик, пожарникмы, артистмы син, укытучымы, әллә кем булып була. Ләкин син кеше булып калырга тиеш. Менә үзем артист булмасам да, ниһаять, кызыл келәмгә эләгә алдым. Дуслар, шуның белән ТМТВ телеканалының музыкаль премиясеннән репортажыбыз тәмам. Шуны бик йолдызлы, бик матур һәм бик эчкерсез булды дип саныйм. Сезнең фикерләрегезне дә комментариядә көтеп калам. Һәм шуның белән сезнең белән саубуллашам. Пока-пока!